Исәнмесез. Эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре. Студияда Гөлнара Ахмадиева. Бүгенге тапшыруда. Әлмәттә Динар Кадыров истәлегенә мемориаль такта ачылды. Сугышчы махсус хәрби операциядә ватан алдындагы бурычын үтәгәндә вафат була. Татарстанның алтын тажы, шундый исем астында Казанда матурлык бәйгесе узды. Әлмәтлеләр 16 таж, титуллар һәм кыйммәтле бүләкләр алып кайттылар. Корбан гаете мөселманнар өчен бәйрәм намазыннан башланды. Соңыннан корбан чалу йоласына күчтеләр. Моның өчен Әлмәттә махсус урыннар әзерләнгән иде. Махсус хәрби операция сугышчысы һәлак булганнан соң 2 ел ярым вакыт үтте. Динар Кадыров мобилизацияләнгән ватан алдындагы бурычын үтәгәндә вафат була. Ул гаиләсе белән яшәгән йортка мемориаль такта урнаштырдылар. Безнең төшерү төркеме һәлак булучының хатыны белән аралашты. Фотосурәт әлмәтлеләргә таныш. Анда махсус хәрби операция сугышчысы Динар Кадыровның махсус хәрби операция зонасына киткән көне. Ул вакытта аның өенә әйләнеп кайтмаячагын беркем дә белми иде. Благодаря подвигу Динар батырлыгы аркасында без сезнең белән аяз күк йөзен күзәтә алабыз. Без иркен сулый алабыз һәм дошманнар безнең җир буйлап йөрүе турында борчылмыйбыз. Геройның хатыны һәм 2 баласы калган. Кече кызы турында ул белергә дә өлгермәгән. Первое время было тяжело, потому что Башта авыр булды. Чөнки Динар үлгәч, мин кызым белән йөкле икәнемне белдем. Без мондый тормышка ияләшергә өйрәндек. Минем һәм Динарның әти-әниләре дуслар булыша. Ойнас балалары белән өчәү яшиләр. Улы балалар бакчасында. Күптән түгел кызы да йөри башлаган. Аларның әтиләренең герой булуы турында ул гел сөйли. Хәзер бу хакта Ленин урамындагы 123-нче йортта яшәүчеләр дә беләчәк. Из этого дома уходил как раз-таки Динар. Это наша первая квартира, которую мы приобретали сами. Нәкъ шушы йорттан Динар китте. Бу безнең беренче фатирыбыз. Аны без үз көчебез белән сатып алдык. Бу тактаны Динарның дуслары үзләре ясадылар һәм аның ачылышын оештырдылар. Бәлки минем теләгемне белептер Десантчылар союзы, хәрби комиссариат һәм шәһәр администрациясе белән берлектә оештырганнар. Тапас кушаматлы лейтенант Динар Кадыров өлешчән мобилизация вакытында чакырыла. Ул 2022 елның 30 декабрендә яраланган иптәшләрен коткарганда һәлак була. Татарстанның алтын тажы, шундый исем астында Казанда матурлык бәйгесе узды. Әлмәтлеләр 16 таж, титуллар һәм кыйммәтле бүләкләр алып кайттылар. Озак репетицияләр һәм әзерлек бушка узмаган. Матурлык бәйгесендә катнашучы яшь кызлар акт залында подиумдагы кебек йөриләр. Республика башкаласында узган бәйге турындагы истәлекләр әле суынмаган. Красиво поза делала. Матур итеп торырга һәм елмаерга кирәк. Арканы да матур һәм тигез итеп тотарга. Анда матур бүләкләр һәм хуш исле чәчәкләр бүләк итәләр. Шили костюмы, красили костюм. Костюмнар тектек, аны буядык, чылбырлар тектек. Үзебезне күрсәтеп, төрле позаларда бастык. Татарстанның алтын тажы дип исемләнгән матурлык бәйгесендә 16 әлмәтле катнашты. Иң кечесенә 4 яшь, ә иң олысына 72 яшь. Алар барысы яхшы титулларга ия булдылар һәм 16 таждан тыш уңай хис кичерешләр дә алып кайттылар. Этот конкурс дарит уверенность, красоту, детям очень нравится. Бу бәйге катнашучыларга ышаныч, матурлык бүләк итә. Балаларга мондый конкурсларда катнашу бик ошый, чөнки бу бик кызыклы әзерлек, визаж, репетициялар, дулкынлану. Без барыбыз да кулдан эшләгән 16 таж алып кайттык. Титуллы тасмалар, бу безнең өчен гаҗәп булды. Без бик шәп бүләкләр алдык. Һәр бала лаеклы таждан тыш бүләкләр отты. Бу косметик җыелмалар, йорт төзелешенә акча һәм 2 кешегә чит илгә юллама. Ә сезнең безнең студияны килеп карыйсыгыз киләме? Мондый мөмкинлек бар. Бу юлы редакция кунаклары мәктәп лагере тәрбияләнүчеләре булды. Безнең телеканалның яшь тамашачылары журналистларының эше турында барысын да белделәр. Ә экскурсовод ролендә ЮВТ 24 корреспонденты
Есть такая профессия, которая... Журналист дип атала торган һөнәр бар. Гомуми әйткәндә бу вакыйга урынына чыккан. Аны яздырган, шулай ук соңыннан масса күләм мәгълүмат чараларына урнаштырган кеше. Һәр сюжет, газетадагы мәкалә яки социаль челтәрләрдәге пост артында кем тора? Әлбәттә, кешеләр. Корреспондентлар, телеоператорлар, верстка белгече, видеомонтажерлар. Безнең редакциядә кунакта мәктәп яны лагереннан бер төркем балалар булды. ЮВТ-24 телеканалының яшь тамашачылары төшерү процессында катнашучылар белән генә түгел, ә башка масса күләм мәгълүмат чаралары оештыручылары белән дә таныша алдылар. Алар безнең филиалда дүртәү. Рус һәм татар телләрендәге ТВ форматтан тыш безнең журналистлар Знамя труда һәм Әлмәт таңнары газеталарын чыгаралар, ә иң оператив эшне онлайн бүлек башкара. Бу барлык социаль челтәрләр һәм яңалыклар сайты. Балалар матбугат басмасының яңа номеры ничек барлыкка килүен, шулай ук программаның һәр чыгарылышы артында нәрсә һәм кем торуын белделәр. Укучылар алып баручы ролендә сынап карадылар. В понедельник, 2 июня, в Альметьевске хранится облачная погода. Ожидаются осадки в виде дождя. Экскурсиядә барлыгы 13 укучы булды. Балалар белән бергә яңалыклар булдыру процессына теләге булган һәркем килеп карый ала. Моның өчен безгә Telegram-каналга яки экранда күрсәтелгән номерга языгыз. Корбан гаете мөселманнар өчен бәйрәм намазыннан башланды. Соңыннан корбан чалу йоласына күчтеләр. Моның өчен Әлмәттә махсус урыннар әзерләнгән иде. Корбан бәйрәме Ураза бәйрәменнән соң 70 көн узгач билгеләп үтелә. Хисап ай календаре буенча алып барыла, шуңа күрә һәр елны 11 көнгә күчерелә. Аллаһу акбар. Изге көн Корбан бәйрәме Үзәк мәчеттә вәгазьләр һәм бәйрәм намазыннан башланды. Исмагыйль хәзрәт Синагатуллин җыелганнарга бу көннең мөселманнар өчен әһәмияте турында сөйләде. Сез Худайның үз кулын никадәр сынаганын күз алдына китерә аласызмы? Кайсыбыз шулай сыналды? Без тыюларга тап булганда туктый алмыйбыз. Намаздан соң бу бәйрәмнең тагын бер мөһим өлеше Корбан чалу йоласы. Экстрим парк территориясендә 6-нчы яртыдан ук Корбан чалу башланды. Быел корбан хайваннары күбрәк иде. На данный момент поступило более 1200 баранов. Халык әкренләп мәчеттән җыела. Хәзергә вакытта 1200дән артык сарык китерелде. Һәм ихтыяҗ булса тагын китереләчәк. Шәһәр халкын изге мөселман бәйрәме Корбан гаете белән котлыйм. Барлык эшләрегездә дә чәчәк атуын телим. Һәм бу бәйрәм безне гаиләбез белән дә, якыннарыбыз белән дә берләштерсен. Бу көнне якыннар белән очрашалар. Корбан чалганнан соң кайберәүләр аш табыннары үткәрә. Анда туганнар җыелалар һәм дугалар кылалар. Шөкер, да, каждый год получается у нас уже. Аллага шөкер, ел сайын корбан чалабыз. Менә 8 ел үткәрергә тырышабыз. Безнең өчен бу зур бәйрәм. Аннары әби-бабайларны җыябыз. Бөтен татар халкын бәйрәм белән котлыйм. Иң мөһиме сугыш бетсен, барысы да яхшы булсын. Ел сайын бирегә киләбез. Аллага шөкер, ел сайын чалабыз. Бик яхшы. Барлык кешеләрне бәйрәм белән котлыйм. Аллаһ Тәгалә барысының да корбаннарын кабул итсен. Всех с праздником. Курбан байрамом. Желаю там всего самого мирного. Беренчедән барыгызны да Корбан бәйрәме белән, барыгызга да тынычлык телим. Тыныч күк йөзе булсын. Иншалла, шулай булачак та. 2 туганым һәлак булды. Алар хөрмәтенә сарык чалдым. Мәчеткә бирәм. Әнигә, туганнарга таратам. Корбан хайваннары итен урында тикшерәләр. Моның өчен палатка урнаштырылган. Анда ветеринарлар тикшергәннән соң сыйфат билгесе куялар. Осматриваем внешний вид, то есть обескровливание смотрим, место зареза осматриваем. Тышкы кыяфәтне карыйбыз, ягъни лимфа төеннәрен һәм эчке органнарны карыйбыз. Әгәр дә ит буенча кисәтүләр булмаса, тамгалыйбыз. Итне традиция буенча 3 өлешкә бүләләр. Бер өлешен мохтаҗларга бирәләр, икенчесен туганнарга, күршеләргә, дусларга, өченчесен гаилә үзенә калдыра ала. Корбан гаетен 3 көн бәйрәм итәләр.
Азнакайда да Корбан гаетен елдагыча зурлап бәйрәм иттеләр. Тулырак коллегаларыбыз сюжетында. Бүген бөтен дөнья мөселманнары динебезнең күркәм бәйрәмнәренең берсен Корбан гаетен билгеләп үтте. Быел ул изге җомгага туры килде. Корбан чалу 3 көн дәвам итсә дә, гает намазы бәйрәм көннәренең беренчесендә генә укылганга, бүген шәһәребез мәчетләре күпләгән халыкны үзендә туплады. Бәйрәм намазы иртәнге сәгать 5-тән башланып китте. Шәһәребездә төп гает намазы гадәттәгечә Вак мәчеттә шәһәребез җитәкчеләре, Азнакай мөселманнары катнашында укылды. Бүген инде районыбызда 50-дән артык мәчетләр эшләп килә. Аллага шөкер, һәрберсе төзек. Аллага шөкер, һәрберсенең ишекләре ачык. Алланың менә бүген дә барысында да нәшә Корбан гаете, намаз, бәйрәм намазлары укыла. Гаит намазы исә Азнакай мөхтәсибәте мәчетләрендә дә укылды. Алар тәмамлангач, үзәкләштерелгән рәвештә Корбан чалу урыны эшен башлады. Шушында ук Корбан өчен бәрән һәм сарыклар сату оештырылган иде. Төштән соң шәһәрнең юбилейный стадионында 2000 кешегә 2 эре терлек малы итеннән мул итеп Корбан ашы уздырылды. Барыбызны да шушы изге бәйрәмебез Корбан бәйрәме белән тәбрик итәм. Ярдәм итик үзебезнең күршеләребезгә, дусларыбызга, туганнарыбызга, кемгә ярдәм кирәк, шушы кешеләргә ярдәм итәргә кирәк. Ул инде изгелек кыларга кирәк көн саен. Ишекне шушы бәйрәмгә җыелганбыз, бердәм булып, исән-сау бер-беребезне хөрмәт итеп, бер-беребезгә ярдәм итеп, матур итеп яшәргә язсын. Хөрмәтле дин кардәшләребез, хөрмәтле Азнакайлылар. Соңрак шәһәребезнең кайбер мәчетләрендә балалар өчен Корбан гаете уңаеннан бәйрәм чаралары оештырылды. Бердәм дәүләт имтиханында 9 укучы 100 балл җыйды. 2 фән, химия һәм әдәбият буенча. Беренче нәтиҗәләр билгеле булды. 9 кешенең 6-сы химия буенча, 3-се әдәбият буенча. Көрәш, ат чабышлары, күп еллык тарихлы уеннар булар барысы да Сабантуйның аерылгысыз өлеше. Милли бәйрәм мәйданда узды һәм Әлмәт халкын һәм кунакларын берләштерде. Безнең төшерү төркеме кунаклар белән аралашты һәм иң кызыклы мизгелләрнең шаһиты булды. Милли бию әлмәтлеләрне һәм Сабантуй кунакларын сөендерде. Оештыручылар традицион күңел ачулар, мастер-класслар әзерләделәр. Аларда олылар да, балалар да катнашты. Старт машина набирает скорость. Итак, внимание! Дан старт второму. Ат чабышлары иң төп күңел ачуларының берсе булды. 7 ярыш оештырылды. Катнашучылар балаларны яклау, ат үрчетүчеләр көннәре, Россия көненә, җиңүнең 80 еллыгына багышланган бүләкләр, авыл яшьләре һәм Сабантуй 2025 бүләкләре өчен көрәштеләр. Сабантуйның батыры Марат Кәримов, тумышы белән ул Ширмешән районыннан, әмма кечкенәдән үк Әлмәт өчен чыгыш ясый. Аңа бүләккә тәкә һәм квадроцикл тапшырдылар. Эмоции непередаваемые. Ради этой победы мы тренируемся целыми. Хисләр әйтеп бетергесез. Бу җиңү өчен без 1 ел буе әзерләндек. Җиңү җиңел бирелмәде. Көндәш көчле иде, ләкин барыбер җиңү ул җиңү. Сабантуйда кунакларны традицион күңел ачулар гына көтмәде. Локацияларның берсендә ГТО нормативларын тапшырып, үз көчеңне сынарга мөмкин иде. Сабантуй матур концерт программасы белән үрелеп барды. Җыелганнар алдында иҗат коллективлары чыгыш ясады. Чараның хедлайнеры Марат Яруллин булды. Якшәмбе иртәсендә Казан Мәрьям ана иконасы соборларында изге Троица бәйрәмендә литургия үткәрелде. Аны шулай ук 50-нче көн бәйрәме дип тә атыйлар, чөнки ул Пасхадан соң 50-нче көнне билгеләп үтелә. Әлмәт һәм Бөгелмә епископы Мефодий гыйбадәт кылды. Дин тотучылар изге Троица көнен билгеләп үттеләр. Бу христианнарның төп бәйрәмнәренең берсе. Быел ул 8 июньгә туры килде. Троицада дин тотучылар Гыйса пәйгамбәр вәгъдә иткән изге рухның апостолларга иңүен һәм изге Троицаны данлауны бәйрәм итәләр. Православие динен тотучылар Троицада храмнарны кайын имән ботаклары белән бизәргә, идәннәрне яңа җабылган үлән белән түшәргә гадәтләнгән. Руханилар бу көннәрдә яшел кием кияләр.
Намуслы кешеләр өчен намуслы җырлар. Нефтче мәдәният йорты сәхнәсендә Россиядә беренче махсус хәрби операция ветераннары төркеме Добробат чыгыш ясады. Коллектив Татарстан буенча беренче турнага китте. Не ведая сна, позабыв страхи боль, сквозь туманы дожди, добровольцы Донбасса идут. Бу төркем музыкантлар гына түгел, бу чын геройлар. Алар фронтта ватан өчен сугышканнар, кайткач сәнгать аша хезмәт итүләрен дәвам итәләр. Добробат барлык ветераннар һәм махсус хәрби операция сугышчыларының шулай ук туганнарын өендә көтүчеләрнең тавышына әверелде. Идея мне пришла еще в 22 году, когда мы... Бу уй миңа 2022 елда килде. Ул вакытта минем улым фронтка китте. Ул офицер. Минем махсус операциядә катнашучылардан төркем булдыру теләге бар иде. Нәкъ менә сугышчылардан ул вакытта аларны алыр урын юк иде. Чөнки барысы да сугыштылар. Шулай итеп төркем Валерий Чамрин һәм Иван Хомяковның үзеннән башланды. Соңрак егетләргә 2 гитарачы Павел Шишкин һәм Никита Мусин кушылды. Работает кран, и танки горят, и пусть знает враг, победа за нами, ни шагу назад. Коллективның популярлыгы бик тиз артты. Алар безнең шәһәргә Нефтче мәдәният йортында концерт белән чыгыш ясарга килделәр. Төркем Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән республиканың эре шәһәрләре тыңлаучыларына мөрәҗәгать итә алды. Особую признательность хочется выразить руководству республики. Татарстан Республикасы җитәкчелегенә һәм шәхсән рәис Рөстәм Нургалиевичка аерым рәхмәт әйтәсе килә. Кемнең ярдәме белән җиңүдән җиңүгә концерт туры оештырылды. Музыка аша егетләребезнең батырлыгы турында сөйләү мөмкинлеге өчен рәхмәт. Мәгариф идарәсе җитәкчесе Ирина Павловская иратларга рәхмәт белдерде һәм муниципалитет җитәкчелеге һәм җирле халык исеменнән рәхмәт хатын тапшырды. Концерт тулы зал җыйды. Артистлар җылы алкышлар алдылар һәм тамашачыларның зур ярдәмен тойдылар. Хәзер группа алга таба китәчәк. 18 июньдә Добробат Ярчаллыда чыгыш ясаячак, инде 25 июньдә Казанда турны тамамлаячак. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар. Хәбәрләр юллагыз. Шуның белән безнең бүгенге яңалыклар тамам. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.